Татарстанда қолдықларны жию һәм эшкәртү буенча тагын 2 полигон ашарга җыйналар. Бу хакта тарифлар буенча дәүләт комитетының Чаллыда үткән коллегиясендә әйтелде. Бу үзгәрешләрнең коммуналь түләүләрдә ничек чагылыш табачагын да аңлаттылар. Бу турыда тулырак хәбәрчебез язмасында. На кухне в мае 1 куб, в июне 2 куба стало уже, в июле совсем расхода не было. Көндәлек дәфтәрдә санагычларның 2 ел дәвамындагы күрсәткечләре. Алар һәр айның 25-нә кадәр яңартылып бара. Аннары электрон форматка күчерелә. Анатолий Попов шул рәвешле коммуналь хезмәт чыгымнарын тикшереп тора. Ләкин бу айда аның саннарында үзгәреш бар. 1 августтан Россиядә тарифлар артты. Димәк, август өчен артыграк түлисе була. Бернишләп тә булмый дип аңлаталар тарифлар буенча дәүләт комитетында. Коммуналь челтәрләрне яңартырга кирәк, ләкин моны инвестицион программаларны кулланып кына эшләп булачак. Что касается тарифного источника, его недостаточно для покрытия емких проектов. У нас общий объем финансирования. Мондый күләмле проектларны тариф чыганаклары белән генә каплап бетерү мөмкин түгел. Гомуми чыгымнарның күләме 21 миллиард сум. Тариф чыганаклары шуның яртысына гына җитә. Челтәрләрне яңарту өчен акчаның бер өлешен муниципалитетлар һәм инвесторлар капласа, тагын бер өлешен шәһәрдә яшәүчеләр каплый. Калдыклар белән эшләү буенча инвестицион программалар бар. Су буенча да бар. Республикада әлеге программаларның саны 18-дән 45-кә кадәр җитте. Коллегиядә комитет карамагындагы оешмалар акчаның ничек тотылуы турында хисап тоттылар. Алыштырырлык техниканы безгә дустана булган илләрдән эзләячәкләр. Калдыкларны утилләштерү турында да сөйләштеләр. Чаллы полигоны хәзер 90%-ка тулган. Шуңа да Татарстанның көньяк өлешендә, Лениногорскида һәм Алабугада 2 полигон төзергә җыйналар. Алабугадагысы әле килештерү дәрәҗәсендә. Айзилә Батырханова, Регина Софиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.